Шираттагы кытлау сәламебез Ирак Рязань шәһәренә аша. Бүген үзенең түгәрәк юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Котлиметова Розалия Рафатовна каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Масиевкадан әнисе Аюпова Галия Мунировна, Самарадан Аввясовлар гаиләсе, Гөлнара Рафатовна, кияве Рөстәм Ревович, племянницасы Регина һәм Аделя котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы балам, яраткан апам минем. Бүген иртә белән уянып, язгы җилләргә наз истәп, кояш нурларына җылылык биреп, сине котларга дип сәлам юлладык. Сине сыйпап узган ошбу җилләр бездән котлау сәламе китергәннәрен белеп тор. Сөекле кызым гаиләбездә бик көтеп алынган, яраткан беренче балабыз булып дөньяга туды. Аңа матур чәчкә исеме биреп, җисеменә туры килгәнен аңладык. Авылда эшкә чыныгып үскән балабыз бик тиз ара беренче ярдәмчеме әйләнде. Үзеннән соң туган сеңлесе Гөлнараның икенче әнисидәй булып үстерешергә дә ярдәм итте. Мәктәпне тәмамлап, Ульяновск дәүләт педагогия университетында һөнәри белем алды. Бүгенге матур юбилеена инде ул газиз әни буларак та җитеште. Баласы, кызы Олясы өчен ул җан аткан, җир җимертеп, ах итеп яшәүче гүзәл ана. Балам, сиңа карыйм да сыкланып горурланам. Кызганыч, бүген әтиең безнең белән бергә шатлана алмый. Әмма ул да күкләрдән карап синең өчен горурлана дип уйлыйм. Син сөеклем бик ихтибарлы, ихтирамлы, олы җанлы кызым. Һәр вакыт хәлләр белешеп, мөмкинлегең чыккан сайын кунакка кайтып, ярдәм итеп яшисең. Апам, бүген мин дә әниемнең җылы сүзләрен дәвам итеп, башлап аңа рәхмәт әйтәсем килә. Әле ярый минем апам итеп сине туган. Син минем беренче сердәшчем дә, киңәшчем дә. Авыр вакытымда сиңа шалтыратам. Синнән эш башласам, хәер-фатиха алам. Шатлыкларымда да сиңа шалтыратам. Чөнки беләм, син минем белән бер рәттән ихластан шатланасың. Рәхмәт сиңа шундый булуың өчен. Барыбызга да вакыт табасың. Уңганлыгың, тырышлыгың синең һөнәри яктан да күренә. Сайлаган һөнәреңә тугрылыклы калып, бүген хезмәттәшләрең арасында абруй, дәрәҗәң олы булып эшләп киләсең. Алда да синең янәшәңдә һәр вакыт ышанычлы дуслар гына булсын. Эшеңдә уңышлар, юлларыңда бәхет көтеп торсын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт сине һәр вакыт уратып узсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Балам диеп үзгәләнә минем сабыр йөрәгем. Бүген җылы теләкләрем, кызым, сиңа бүләгем. Пешереп куйган кайнар бәлеш яңа табадан төшә. Синең өлеш суына ул кунакка балам дәшә. Котлы булсын апакаем матур гомер бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелдән изге теләк бәйләмен. Шакырымнар арабызда ышып барып җитмәбез, әмма котламыйча сине һич кенә дә китмәбез. Бары изге теләктәбез, саулык, исәнлек булсын. Бүген синең күңелләрең олы шатлыкка тулсын. Алда түгәрәк туган көннәр күп иттереп килсеннәр. Булган ни бар борчуларың еракларга китсеннәр. Хөрмәтле Розалия Рафатовна, мин дә ошбу җылы теләкләргә кушылып, алда якыннарыгыз сайлаган матур җырны да тыңларга чакырып калам. Юбилеегыз котлы булсын. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла